Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, вассалату вассаламу аля Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи әҗмәгыйн. Аллаһ Тәгалә мактау булсын, пәйгамбәребезгә салават шәрифәләр булсын. Аллаһ Тәгалә шунда җыюларыбызны хәерле кылсын. Һәр барчабызга файдалы сүзләр ишетергә, файдалы фикерләр аңлап, вәгазьләнеп, иманнарыбызны куәтләп таралырга насыйп әйләсен. Бүген беренче сентябрь, шулай бит, белем көне. Һәм инде шушы белем белән бәйләп, һәм инде гомерне ничек озайтырга дигән темага сезнең белән бүлешеп китәсе килә. Алла Тәгалә тел ачкычлары белән хәерле сүзләр җиткерергә, хәерле сүзләр ишетергә насыйп итсен. Шушында җыелдык, зур, әйе, шушы Аллаһ Тәгалә каршында хәерле җыюлылардан булсын. Ни өчен дигәндә, Пәйгамбәребез галәйһиссәлам әйтә, әгәр мөселманнар бер бер җиргә җыелып, Аллаһ Тәгаләне искә алсалар, ди, ягъни менә шунда җыелу, әй Аллаһ Тәгаләне искә алу, хәерле Аллаһ Тәгаләнең сүзләрен искә алу булса иде, шулай бит. Һәм шул җиргә ди фәрештәләр җыелыр. Фәрештәләр җыелыр һәм шушында Аллаһ Тәгалә шул фәрештәләрдән сорар икән. Сорар икән, ягъни Аллаһ Тәгалә инде үзе дә белә, шулай бит, үзе дә белә, әлбәттә. Әйе, һәм Шушы безгә аңлатыр өчен, әй, безгә аңлаш, аңлатыр өчен фәрештәләрдән сорый, алар, ди, нәрсә эшлиләр? Алар нәрсә эшлиләр дигәч, әйе, фәрештәләр әйтерләр, алар сине искә алыр өчен җыелдылар, сине искә алалар. Һәм инде Аллаһы Тәгалә әйтә, ә аларның мине күргәннәре бармы, ди. Мине күргәннәре бармы, ди, фәрештәләр әйтәләр, Юк, күргәннәре юк. Аллаһ Тәгалә әйтә, Әгәр күргәннәре булса, тагы да мине күбрәк искә алырлар иде, ди. Ягъни менә шушы, әй, әлбәттә, намаздан соң тәсбих әйтәбез, шулай бит, Сөбханаллаһ, әлхәмдүлилләһ, Аллаһу әкбәр. Ягъни бу Аллаһ Тәгаләне искә алу, зекер дип тә әйтәбез, зекер, ягъни Аллаһ Тәгаләне искә алу. Һәм инде, әлбәттә, бик мөһим, җәмәгать, әй, шулай ук шушы дөньяда яшәгәндә Аллаһ Тәгаләне истә тотып яшәү. Әй, шул ук инде, әй, мисал өчен, намаз вакыты җиткәч, шулай бит, әй, Аллаһ Тәгалә каршында вазыйфа дип, әй, шушы намазны үтәү, шул намазны үтәү. Һәм инде, әлбәттә, кайвакытта шайтан котыртканда яки инде нәфсегә ияреп, әй, бер гөнаһ, бер гөнаһ эшләргә, әй, уйга килсә, әй, шулай ук инде Аллаһ Тәгаләне истә тотып, шулай бит, әй, шушы гөнаһтан тыелып тору, әй, менә бу да инде Аллаһ Тәгаләне искә алу була, искә алу була, әйе. Дәвам итеп әйтә, Аллаһ Тәгалә, тагын нәрсә эшлиләр алар дигәч, алар, ди, җәннәт сорыйлар, җәннәт сорыйлар, әйе. Аллаһ Тәгалә сорый, алар, ди, җәннәтне күргәннәре бармы, җәннәтне күргәннәре бармы? Һәм инде фәрештәләр әйтәләр, Юк, җәннәтне күргәннәре юк. Ягъни инде бу дөньяда, әй, җәннәтне бер кешенең дә күргәне юк. Шулай бит? Әлбәттә, инде пәйгамбәребезгә җәннәт, җәһәннәм күрсәтелде, ул инде искәрмә буларак, шулай бит? Ә инде шушы дөньяда җәннәтне күргән кеше юк. Әлбәттә, Коръән аятьләрендә, хәдисләрдә, әй, шушы җәннәт турында, җәннәт нигъмәтләре турында аңлатыла. Ләкин шунсы бар, җәмәгать, әй, шушы аларның, аларның исемнәре генә ошаш. Менә, мисал өчен, җәннәттә шундый ризык бар, мондый ризык бар дигәндә, әй, аларның шушы исемнәре генә охшаш, ә инде тәмнәре аерылып тора. Тәмнәре аерылып тора. Әй, шушы җәннәтне күргәннәре бармы, ди, фәрештәләр әйтәләр, аларның җәннәтләре, җәннәтне күргәннәре юк, һәм Аллаһы Тәгалә әйтә, әгәр җәннәтне күрсәләр, алар тагы да күбрәк җәннәтне сорарлар иде, ди. Һәм инде, әлбәттә инде, шулай бит, без дә, әй, менә шушы җәннәткә омтылырга һәм инде җәннәтне сорарга, җәннәткә илтә торган гамәлләр үтәргә тырышу, әлбәттә, мөһим. Аллаһ Тәгалә дәвам итеп әйтә, алар тагы нәрсә эшлиләр дип сорый, фәрештәләр әйтәләр, алар, ди, җәһәннәмнән саклауны сорыйлар. Әйе. Җәннәт нихәтле матур, күркәм, яхшы булса, шулай бит, һәм инде җәһәннәм дә шуның кадәр куркыныч. Шуның кадәр куркыныч, һәм инде шушы, әйе, җәһәннәмнән, әйе, саклауны, җәһәннәмнә кертмә, дип, шул ук инде Раббәнә догасында да гел без дога кылабыз шулай бит, Раббәнә атина фид дөнья хәсәнәтә ва фил ахирәти хәсәнәтә ва кыйна газабаннар. Һәм инде, Я Раббым, безгә дөньяда яхшы нигъмәтләреңне бир, һәм инде ахирәттә яхшы нигъмәтләреңне, ягъни җәннәтне бир, шулай бит, һәм инде ва кыйна газабаннар, ут газабыннан сакла, ягъни җәһәннәмнән безне сакла дип, инде һәрдаим, ягъни кечкенәдән, әйе, шушы доганы, гадәттә, әби-бабайлар ятлата иде, шулай бит, әй, кечкенәдән ятланган һәм инде иң күп укыла торган һәм пәйгамбәребезнең дә күп укылган, укый торган догаларының берсе. Һәм инде, әлбәттә, шушы җәһәннәм куркыныч, шулай бит, әй, җәһәннәмнән саклауны сорау тиешле. Һәм инде Аллаһ Тәгалә дәвам итеп әйтә, Мин аларның, ди, гөнаһларын кичердем. Гөнаһларын кичердем. Әй, шунда фәрештә, ягъни шушында Аллаһ Тәгаләне искә алу өчен җыелганнар, искә алу өчен җыелганнар, әй, шушында җәһәннәмнән саклауны сорыйлар, җәннәткә омтылалар, ягъни хәерлелеккә омтала, омтылалар һәм шушы хәерле җиргә хәерле ният белән җыелган өчен аларның гөнаһларын кичердем, ди. Гөнаһларын кичердем, ди. Шунда фәрештәләр әйтәләр, анда бер үтеп баручы гына кеше бар иде. Әй, үтеп баручы кеше шунда инде килеп кушылды. Аныкы ничек дигәч, Аллаһ Тәгалә әйтә, минем рәхмәтем, әй, бөтен кешегә дә. Минем рәхмәтем бөтен кешегә дә, әй, аның да гөнаһларын кичерәм, дип Аллаһ Тәгалә әйтә. Ягъни менә шушында җыелу, әлбәттә, хәерле ният белән, шулай бит, һәрберебез нең гөнаһларыннан пакьланып, хаталарыннан пакьланып, чистарынып, әйе, шушыннан таралырга Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсен. Пәйгамбәребез, әйе, алейһиссәлам бер хәдисендә әйтә, Утлубул ягъни бер хәдисендә әйтә, Талабул гыйльми фаридатун галя кулли муслимун. Ягъни гыйлем алу һәрбер мөселманга фарыз ди. Һәрбер мөселманга фарыз гыйлем алу. Әлбәттә, кеше белем алып, әйе, шушы дөньяда да бәхетле була һәм инде, әлбәттә, ахирәттә мәңгелек җәннәткә керү, кертүче гамәлләрне өйрәнә, әйе, һәм шуларны кылып, әлбәттә, җәннәткә ирешеп, инде мәңгелек бәхеткә ирешә торган була. Әлбәттә, кеше шушы дөньяда яшәгәндә озын гомер яшисе килә, шулай бит? Һәм инде бу турыда Коръәндә дә әйтелә, алар, ди, 1000 ел яшәүне теләрләр иде, ди. 1000 ел яшәүне теләрләр иде, ди. Әйе, һәм, әлбәттә, әй, шушы дөньяда, әй, бер әби дә олайган, Рамазан ае икән, Рамазан ае беләбез, изге ай, шулай бит. Әйе, бик озак яшәдем, ди. Шушы Рамазан аенда үлсәм дә хәерле булыр иде, изге айда, яхшы айда, ди. Шунда бу авырый башлаган да, әйтә икән, мин быел ук дип әйтмәгән идем, ди. Быел ук дип әйтмәгән идем, ди. Ягъни, әй, шушы, әй, әлбәттә, инде бер кешенең дә үләсе килми. Һәм инде пәйгамбәребез дә, галәйһиссәлам, әйтә, Иң хәерле изге кеше, ди, кемнең гомере озын булды һәм изгелеге күп булды, ди. Иң хәерле изге кеше шул, ди, кемнең гомере озын булды һәм изгелеге күп булды. Әйе, менә ул гомернең озын булуы һәм изгелеге күп булуы, әйе, кешенең шулай ук инде савабы, әҗер-савабы артуга сәбәп була. Артуга сәбәп була һәм пигамбәребез вакытында ике ике кеше ике кеше ислам динен кабул итә. Ислам динен кабул итәләр һәм берсе шунда сугышта вафат була, шәһид китә. Әй, шәһид китә. Ә икенчесе бер ел яшәгәннән соң инде шулай авырып вафат була. Авырып вафат була һәм шунда бер сәхабә бер бер ел яшәп вафат булганын җәннәткә беренче кергәнен күрә. Әйе. Төшендә күрә, җәннәткә беренче керә, әйе, бер ел вафат, бер ел соң яшәп вафат булганы. Әлбәттә, шәһиднең дәрәҗәсе, ягъни үзенең илен, иманын саклап, көрәшеп, хәтта инде җанын биргән, шулай бит? Аның дәрәҗәсе зур. Дәрәҗәсе зур, ләкин монда менә киресенчә, бер ел яшәп, инде үзе авырып вафат булганын җәннәттә беренче керә. Һәм инде шунда шул төштә күргән сәхабә пигамбәребездән сорый. Пигамбәребездән сорый, шушы гаҗәпләнеп, әй, төшен сөйли, төшен сөйли, әй, ничек алай була микән дигәч, пигамбәребез галәйһиссәлам аңа җавап бирә, җавап бирә, әлбәттә, ди, әлбәттә, икенчесе, ди, бер Рамазан уразасын күбрәк тотмадымы, ди. Әй, бер ел яшәде, ягъни, әйе, Рамазан уразасында ай буе ураза тотты. Һәм инде ул, әйе, көн саен биш вакыт намаз укымадымыни, ди. Әй, биш вакыт намаз укымадымыни, ди. Әй, ягъни, әйе, көн саен биш вакыт намаз 365 кә тапкырласаң, шулай бит, 1500 һәм инде 1800 дән инде артып китә. Шулай бит? Әйе, ягъни, әй, менә шушы кылган изгелекләре һәм инде, әлбәттә, бүтән изгелекләре дә бар. Бүтән изгелекләре дә бар, ягъни, әй менә шушы озын гомер яшәп, шушы намазлар укып, уразалар тотып, әй изгелекләр кылып яшәү аркасында ул инде җәннәткә алданрак керүгә сәбәп була. Җәннәткә алданрак керүгә сәбәп була. Һәм, әлбәттә, әй менә шушы гомерне озайтуның, ягъни, әлбәттә инде тәкъдир бар, шулай бит, ләкин шул ук вакытта кеше, әй, сәламәт яшәү рәвеше белән һәм инде файдалы ризыклар ашап, инде сәламәт яшәргә тырыша. Шулай ук инде спорт белән шөгыльләнә. Әй, шулай бер берсе күршесенә кергән дә, ишек аллары себерелмәгән. Әйе. Шунда инде кергән, караса, әлбәттә инде олы кеше, бабай физаретка ясап ята. Физзарядка ясап ята. Бу инде әйтә, монда ди физзарядка ясап яткан җаны ишегаллары себерергә кирәк инде ди. Әйе, тегесе бик хикмәтле итеп җавап бирә. Үзе мәзәк инде, үзе дөреслеге дә бардыр, әйме? Әйтә син ди, әйе, шунда ди, менә ишегалдын себерсәң, шунда физзарядка да була ди, чиста да була ди. Теге бабай әйтә, Ул, ди, эшләгәндә, ди, синең, ди, бер-ике мускул гына эшли, ди. Ә мин монда физзарядка ясаганда, ди, бөтен мускулны эшләтәм, ди. Бөтен мускулны эшләтәм, тегесе инде болай кул селтәп чыгып китә инде. Әйе, ягъни менә шушы, әлбәттә, шул ук инде намаз да шулай бит, безгә сәламәтлеккә файда бирә, шул ук тәһарәт, шулай бит, чисталык, пакьлык, әйе, һәм инде шулай ук Харам ризыклардан тыелу, тыелу, шулай бит, харам ризыклардан тыелу һәм инде, әлбәттә, шушы хәләл ризыклар ашау, бу да инде сәламәт яшәүгә бер сәбәп була, бер сәбәп була. Шулай ук гомерне озайтуның, ягъни бер яктан инде Элеккеге кешеләр озын гомерле булганнар. Әй, беләбез, элеккеге кешеләр, әйе, зуррак та булганнар, шулай бит? Пәйгамбәребез галәйһиссәлам әйтә, Җәннәттә сез, ди, Адәм галәйһиссәлам кебек 60 терсәк булырсыз, ди. Әйе, буегыз, әй, Адәм галәйһиссәламне кебек кебек 60 терсәк, 30 метр чамасы инде, шулай бит? Чама белән. Әйе. Ягъни, элек инде кешеләр зур булганнар, һәм инде беләбез, Адәм галәйһиссәлам 1000 елга якын яшәгән. 1000 елга. Һәм инде, мисал өчен, Нух галәйһиссәлам 950 ел чакырды дип әйтелә, шулай бит? Аннары инде су басу була, аңа хәтле яшәгән һәм аңа, аңа аннан соң яшәүне кушсаң, 1600 килеп чыга. 1600 ел яшәгән дип әйтелә Нух галәйһиссәлам. Әйе. Ягъни ул вакытта кешеләр Ның гомерләре дә озын булган, бәлки инде табигать тә, экология дә чиста булгандыр, шулай бит? Һәм инде зур да булганнар. Һәм монда, әлбәттә, Аллаһы Тәгаләнең хикмәте, хәзер инде кешеләрнең гомерләре дә кыскарак һәм инде буйлары, ягъни гәүдәләре дә кечкенәрәк. Әйе, ни өчен дигәндә, хәзер 7 миллиардтан артык кеше диләр, шулай бит? Адәм галәйһиссәлам кебек зур булса, Җир шарына бәлки инде сыймасыек та. Сыймасыек та һәм инде шул ук гомерне дә Аллаһы Тәгалә хикмәт белән инде хәзерге вакытта, ягъни ахыр заман алдыннан гомернең, ягъни элеккеге вакытта яшәгән кешеләр белән чагыштырганда гомерләре кыска. Һәм инде Пәйгамбәребез галәйһиссәлам шулай ук әйтте, Минем өммәтемнең яше 60 белән 70 арасы, диде. Минем өммәтемнең яше 60 белән 70 арасы. Ягъни уртача, шулай бит? Уртача, әлбәттә инде озаграк яшәүчеләр бар, әй әзрәк яшәүчеләр. Һәм инде әлбәттә, әйе, гомерне ничек озайтырга дигәндә, монда искә төшереп китәсе килә, саваплы, изге гамәлләр белән гомерне озайту ысуллары турында. Саваплы, изге гамәлләр белән, әйе, гомерне озайту ысуллары турында. Әй, беренчесе, мисал өчен, Харам мәчетендә намаз уку. Харам мәчетендә намаз уку, ягъни Пәйгамбәребез галәйһиссәлам әйтә, Харам мәчетендә укылган намаз бүтән җирдә укылган намаздан 100 мең мәртәбә саваплырак, ди. 100 мең мәртәбә саваплырак. Һәм инде, әлбәттә, менә әй хаҗ гыйбадәте бар, шулай бит? Ислам диненең бер фарызы булып тора, бер фарызы булып тора. Һәм инде, әйе, хаҗга ниятләргә кирәк, әлбәттә, хаҗның бәясе бар, шулай бит. Ләкин ниятең булса, әй, менә шулай үзем дә инде 2000 нче елларда вагаз тыңладым. Вагаз тыңлаганда шунда хәзрәт сөйләде, мин ди ел саен хаҗга барырга ниятлим ди. Әй, ел саен хаҗга барырга ниятлим, әй, бара алмасам да, ди, нияткә күрә савабы языла, ди. Әй, бара алмасаң да, әй, нияткә күрә әҗер савабы языла. Әҗер савабы языла. Шулай Пәйгамбәребез галәйһиссәлам әйтә, Иннәмәл әгъмалу бинният. Ягъни һәрбер изгелек, һәрбер изгелек нияткә карап, әйе. Әй, нинди ният белән ниятләсәң, әйме, шушы нияткә күрә изгелеге языла. Һәм инде икенче хәдистә Пәйгамбәребез галәйһиссәлам әйтә, Әгәр әгәр бер мөселман бер яхшылык эшләргә ниятләсә, Аллаһ Тәгалә шуны бер итеп язып куя, ди. Әгәр мөселман бер яхшылык эшләргә ниятләсә, әй, шуны бер итеп язып куя. Ягъни, мисал өчен, сәдака бирергә ниятлиме, яки инде бер кешенең хәлен белергә барырга ниятлиме, яки инде күршегә ярдәм итәргә ниятлиме, әйе, шуны шундук инде Аллаһ Тәгалә шушыны эшләгән итеп язып куя, ниятенә күрә, ниятенә күрә. Әйе. Һәм инде шул изгелекне эшләсә, Аллаһ Тәгалә ихласлыгына карап, тырышлыгына карап, әйе, унга, йөзгә, 700гә арттыра, ди. Әй, унга, йөзгә, 700гә кадәр арттыра, әй, шушы ихласлыгына, ниятенә карап. Әй, мисал өчен, менә бер күршеңнең авырып китте, хәлен белеп чыгасың. Шулай бит? Хәлен белеп чыгасың, әй, шушы күрше якын бит инде. Әй, 5 минутта керәсең дә чыгасың. Әй, бәлки инде менә якын булгач, аңа инде 10 савап языладыр. Әй, икенче, мисал өчен, Кукмарага барып беләсең хәлне. Әйе. Авылдан Кукмарага барып, больницага барып хәл беләсең икән, әй, ул чиракта инде, бәлки инде 100 савап язар Аллаһ Тәгалә. Әй, мисал өчен, Казанга барып хәлен беләсең икән, ул вакытта инде, бәлки, 700 язар. Ягъни ерак, шулай бит, хезмәтеңә күрә. Әйе. Һәм икенче ягы да бар, җәмәгать. Мисал өчен, шул ук күршедә генә булса да, кайвакытта инде вакыт тыгыз була. Әйе, мөселман кеше инде файдалы итеп үткәрергә тырыша вакытын, шулай бит, буш вакыты булмый дигән кебек, әй, шушы вакыты тыгыз булса да, вакыт табып, инде шушы хәл белеп чыга икән, инде анда да, бәлки, Аллаһ Тәгалә тырышлыгы өчен 700 не язар. Әйе, Аллаһ Тәгалә рәхмәте белән, шулай бит, тырышлыгы өчен, әй, бәлки, 700 не язар. Дәвам итеп әйтә, әгәр Бер начарлык эшләргә ниятләсә, ди, начарлык эшләргә ниятләсә, Аллаһы Тәгалә әле язмый, гөнаһны язмый. Әйе. Тегендә башында бит инде изгелек ниятләде, әй, шундук язды. Әгәр инде начарлык ниятләсә, әле Аллаһы Тәгалә язмый, ди. Һәм әгәр бу начар гамәл дип, әйе, шушы гамәлдән не эшләмим дисә, Аллаһы Тәгалә бер савап яза, ди. Әйе. Ягъни Аллаһтан куркып, әй шул гөнаһтан туктый икән, туктый икән, әй мисал өчен, инде Машинада барасың, шулай берсе подрезать итә сине. Каршыңа керәйме? Хәзер инде ачу чыкты, ул да туктый, син дә туктыйсың. Хәзер барып, әйе, сугам дип киләсең, шулай бит? Әйе. Тегендә машинадан таза кеше чыга. Юк, сукмыйм икән дисең инде. Шулай бит? Теге таза кешедән куркып. Ә инде икенче ягы бар. Әйе, ачу чыкты, инде шунда сабыр итеп каласың икән, шулай бит? Әйе, башта сугам дигәч, әйе, ниятеңне, ягъни хәерле түгел дип, инде кире кайтасың икән, Аллаһ Тәгалә бер әҗер савап яза. Бер әҗер савап яза. Әгәр инде кеше бер шушы ниятләгән гөнаһны кылса, гөнаһны кылса, ул вакытта бер итеп яза. Ягъни изгелектә бер ниятләсәң берне яза, эшләгәч 10, 100, 700гә хәлләр арттыра, шулай бит, ә инде гөнаһ эшләсә, берне генә яза. Менә бу инде Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте, Аллаһ Тәгаләнең. Әй, ният турында әйттек. Әй, хаҗга ниятләргә. Әй, шул инде 2000 нче елдан инде ел саен хаҗ вакытында ниятли башладым мин. Әй, хаҗ вакытында ниятли башладым. Әй, һәм инде бигрәк тә 40 яшь тулганда, мәйтәм, 40 яшьтә пигамбәребезгә пигамбәрлек килгән, вахи килгән, мәйтәм, миңа пигамбәрлек килми инде, мәйтәм, ну, хаҗга барсаң яхшы булыр иде. Әйе. Шуннан инде догалар кылып, әйе, шулай чынлап та инде 40 яшь тулганда телефоннан шалтыраталар. Телефоннан шалтыраталар, син Ибрагимов Рифатмы? Әйе, сиңа ди хаҗ бүләге. Хаҗ бүләге, загран паспортың бармы ди? Әйтәм, юк, ясатам, ясатам, ясатам. Әйе, булачак. Әйе. Шул ук көнне инде Сабага киттем ясатырга. Әйе. Шуннан соң күпме, берничә көннән соң тагы телефон шалтырый. Әйе, тагы инде сорыйлар. Син Ибрагим Рифатмы? Әйе. Сиңа ди хаҗ бүләге. Әйе. Паспортың бармы? Әйе. Ясатырга бирдем уже, мәйтәм. Аптырыйм инде тегендә дә бер-берсе белән бәйләнмәгән кебек. Әйе. Шуннан соң аның хикмәте аңлашылды, җәмәгать. Шушы хаҗ сумкаларын алырга баргач, Казанга, шунда бер таныш, бергә укыган егет шунда эшли торган булып чыкты. Әй, шулай инде сөйләштек. Соңыннан инде әйтеп куйды, сине ди, ике тапкыр хаҗга җибәрә яздык, ди. Әйе, ике тапкыр хаҗга җибәрә яздык. Соңыннан инде списоктан бухгалтер гына карады да, ди, бу шул бер үк кеше бит, дип әйтте, ди. Әйе. Ни өчен дигәндә, анда ул елны имамнарга хаҗ бүләк иттеләр, яшь имамнарга хаҗ бүләк иттеләр һәм инде мәдрәсә укытучыларына хаҗ бүләк иттеләр. Мин инде авылда имам булып, булып эшлим, шуңа инде имам буларак берсе шалтыраткан, Әйме, икенчесе мәдрәсәдә укытучыларны белешкән инде, ансы тагы мәдрәсәдә укытучы буларак шалтыраткан. Әйе, менә теге хикмәт, җәмәгать. Акча да юк инде болай, шулай бит? Ну, ният бар, ният бар, ниятең ныклы булгандыр инде, иншалла, шулай бит? Ике тапкыр инде хаҗга, хаҗга бара яздым. Әйе, Аллаһ Тәгалә менә шуңа күрә хаҗга да шулай ук ниятләргә, әй Аллаһ Тәгалә, әйе, бармасаң да барган итеп яза, шулай бит? Әҗер савабын яза һәм инде Аллаһ Тәгалә рәхмәте белән хәерле, хәерле җаен, хәерле юлын да җиңеллек белән Аллаһ Тәгалә ачар. Шулай бит? Әйе, әйттек, Харам мәчетендә укылган намаз 100 мең намазга тигез, ди. 100 мең намаз, әйе. Әйе, бер намаз укыйсың, 100 мең намаз укыган әҗер-савапка инде тигез. Һәм инде менә шушы икенче төрле әйтергә була, бүтән җирдә шушы ике рикәгать намаз укыйсың, 100 мең тапкыр ике рикәгать намаз укыган савап. Һәм инде менә шушы савапка ирешер өчен, әйе, бүтән җирдә 46 ел 3 ай укырга кирәк. 46 ел 3 ай. Әйе, ягъни гомер буе дип әйтергә була, шулай бит? Теге 15 яшьтән чама белән намаз укый башласа кеше, инде 60-70 яшь дидек, шулай бит? Инде 51 яшь була, шулай, дөресрәге 61 яшь була, әйме? Ягъни гомер буе укыган намаз, ике рикәгать намаз уку белән, әйе, менә шушы савапка ирешә торган була. Һәм инде, әлбәттә, мисал өчен, икене генә түгел, шулай бит, ике рикәгатьне унны укыса, инде килеп чыга 460 ел. Шулай бит, 460 ел гыйбадәт кылып, намаз укып, 460 ел яшәгән кебек була. Шулай бит, 460 ел. Әй, менә шушылай кешенең гомере озайган кебек була. Ягъни изгелекләре арта һәм инде шушы гомере озайган кебек була. Шулай ук гомерне озайтуның тагы бер ысулы, җәмәгать намазы. Җәмәгать намазы, шулай бит, Пәйгамбәребез галәйһиссәлам әйтә, җәмәгать намазы аерым укылган намаздан, әй, хәдисләрдә килә, 25 мәртәбә, 27 мәртәбә саваплырак дип, шулай бит. Инде галимнәр аңлаталар, ни өчен 25, 27 дигәндә, төрлечә аңлатучылар бар. 25, мисал өчен, көндезге намазлар, шулай бит, 27, мисал өчен, иртәнге ястү намазлары өчен, ягъни иртә белән йокыдан торып, инде торырга кирәк, шулай бит. Әйе, әлбәттә, әй, берсе әйтә, мин ди, намазны ди, карават янында гына укыйм ди. Әй, ни өчен дигәндә, а то уянып бетәм ди. Уянып бетәм, болай инде карават янында гына укыйм да ди, бик уянып беткәнче сразу ятып йоклыйм ди. Ятып йоклыйм ди. Әй, әлбәттә, мәчеткә барсаң, дөп уянып бетәсең, шулай бит. Әй, шуңа күрә, ләкин инде савабы зур. Савабы зур. Әйе, һәм инде ястү аргач шулай бит, менә җәй көннәрендә безнең җирлектә инде, әлбәттә, шулай бит, соң. Шулай бит, шуңа күрә савабы да Аллаһ Тәгалә арттырып бирә. Арттырып бирә, ягъни 25, 27 мәртәбә саваплырак. Әй, монда да инде, мисал өчен, кемдер өйдә ялгыз гына укыса, шулай бит намазны, ә инде кемдер мәчеткә барырга тырыша, җәмәгать белән укырга тырыша икән, инде аның гомере озайган кебек була. Гомере озайган кебек була. Мисал өчен, әй, бер кеше, әй, 10 ел, 10 ел, мисал өчен, өйдә ялгызы гына укыса, ә инде икенче кеше 10 ел инде җәмәгать белән намаз укырга тырыша. Әйе. Һәм инде тапкырласак, мисал өчен, 27 дисә, 10-га тапкырласак, күпме була микән? 270 ел, шулай бит? 270 ел намаз укып яшәгән кебек була. Әйе. Әгәр инде 50 ел укыса, мисал өчен, шулай бит? 50 ел укыса, 1350 ме? 1350 ел яшәгән кебек була. Ягъни инде, әйе, 1350 ел намаз укып, гыйбадәт кылып яшәгән кебек әҗер савапка ирешә. Әҗер савапка ирешә. Шуңа күрә, әйе, менә шушы шушы гамәл белән инде кешенең гомере озая торган була. Кешенең гомере озая торган була. Шулай ук җомга намазына бару. Җомга намазына бару һәм инде җомга намазына беләбез, җомга намазы ир кешеләр өчен фарыз. Шулай бит, фарыз. Һәм инде Пәйгамбәребез алейһиссәлам әйтте, җомга намаз, җомга намаз, җомга гаит диде. Гаит, ягъни бәйрәм. Бәйрәм дип әйтте. Җомга көне хәтта инде ике гаеттән олуг, шулай бит. Ләкин инде менә карасак, хәтта инде гаеткә килә, күп кеше килә, җыела гаеткә, шулай бит. Ләкин җомгага, җомга өстенрәк булса да, өстенрәк булса да, сездә дә шулайдыр инде, шулай бит. Гает, җомгага кеше әзрәк була гаеткә караганда. Һәм инде алай гына түгел, ул инде дөнья күләмдә шулай. Дөнья күләмдә шулай. Әйе. Ләкин җомганың савабы бер яктан өстен, шулай бит, һәм инде савабы шулай ук зур. Һәм инде Пәйгамбәребез галәйһиссәлам әйтте, кем җомгага ди биш гамәлне үтәп барса, һәм инде аңлата, беренчесе госел алды, госел алдырды ди. Госел алды җомга көнне, госел алды, алдырды. Менә кояш баегач, безнең җомга көн башлана, шулай бит. Ләкин җомга госеле санала иртәнге намаз вакыты кергәннән башлап. Әйе, җомга госеле санала иртәнге намаз вакыты кергәннән башлап санала. Җомга көне инде кояш баеганнан керсә дә, җомга госеле вакыты иртәнге намаз вакыты кергәннән башлап. Әй, шуны истә тотарга кирәк. Кем госел алды ди, госел алды, ягъни җомга көн госел алу шулай ук инде хәерле. Шулай бит, хәерле, әйе, шушы гамәл. Һәм госел алдырды ди, ягъни монда инде хатыны белән йоклап, аның да госел алдыруына сәбәп булды дигән мәгънә килеп чыга. Мәгънә килеп чыга. Һәм җомгага иртәрәк барды, ди. Әй, беренчесе госел алды, госел алдырды, икенчесе җомгага иртәрәк барды. Әйе, монда инде мөмкинлектән чыгып, җәмәгать, шулай бит, кемдер теге эштә икән, эштән качып иртә бару хәерле булмас, шулай бит? Әйе, ләкин кемнеңдер мөмкинлеге бар икән, җомгага иртәрәк бару хәерле, әлбәттә. Менә шулай ук хаҗ турында әйттек. Үзем хаҗ кылганда да унҗиденче елда шулай иде. Быел авылдан өч кеше хаҗ кылды. Әй, алардан да сорагач, җомгага бардыгызмы дигәч, әйе, ун, унда барган идек, мәчеткә керә алмадык, диделәр. Әйе, без, без дә шул унда, ун тулганчы, унынчы яртыга барган идек, без дә инде чак кына кереп җитештек. Менә анда уннан соңа калсаң, җомга уникедә шулай бит, уннан соңа калсаң, мәчет эченә керә алмыйсың. Әйе, тышта укыйсың. Анда җылы инде шулай бит бер яктан, но кояш астында бик эссе инде. Шулай әйбер каплап укыдык ди инде, күләгә булсын өчен, чөнки кояш бик каты кыздыра. Менә монда да бездә инде мәчеткә булган хәтле иртәрәк бару. Иртәрәк бару, ягъни бездә инде урын кала мәчеттә, шулай бит? Урын кала, бу да инде Алла Тәгаләнең рәхмәте. Иртәрәк барды ди һәм инде хөтбә башына өлгерде ди. Хөтбә башына өлгерде. Шулай инде җомга хөтбәсе фарыз, шулай бит? Һәм инде аны тыңлау да фарыз булып тора. Тыңлау да фарыз булып тора. Һәм җәяү барды, ди. Җәяү барды, ягъни машина белән түгел, шулай бит, аның инде менә ахырда хикмәте аңлашылыр, җәяү баруның. Һәм имамга якынрак утырды, ди. Имамга якынрак утырды. Ягъни, кай вакытта имам ошап та җитмәскә мөмкин, шулай бит? Әйе. Ләкин инде имамга якын утыру хәерле. Әй, шушы имам сөйләгәнне ишетим, әйе, шуннан бер файда алыйм дип, әйе, имам сөйли торган сүзгә якын булу. Сүзгә якын булу. Һәм инде хәдистә килә, кем, ди, имам, имамнан ерак булса, җәннәткә керсә дә ерак булыр, ди. Кем имамнан ерак булса, ерак булса, җәннәткә керсә дә ерак булыр, ди. Ягъни, әй, менә монда да инде имамга якын рак утыру, әй, шушы сүзен ишетем, ишетим, вәгазен ишетим дигән ният белән якынрак утыру хәерле була. Һәм җомганы боза торган гамәлләр эшләмәде, ди. Җомганы боза торган гамәлләр эшләмәде. Шулай бит? Ягъни хөтбә вакытында инде сөйләшүдән һәм инде, әлбәттә, тыелу, тыелу кирәк. Ни өчен дигәндә, Пәйгамбәребез галәйһиссәлам әйтә, кем, ди, җомга хөтбәсе вакытында, әйе, ике кешенең сөйләшкәнен күреп, әйе, тавышламагыз дип әйтсә, ди, аның, ди, җомгасы юк, ди. Ике кеше сөйләшә, мисал өчен, шулай бит? Алар бит инде комачаулыйлар, тавыш чыга. Шунда тавышламагыз дип аларга әйтә икән, әй, ул шул сүзе белән ул да тавыш чыгара. Әй, шулай кисәтүченең кисәт теге тавыш чыгарган аркасында, әйе, аның ди җомгасы юк ди. Әлбәттә инде, менә бу, әлбәттә инде теге яки ничектер инде туктатыр өчен тавыш белән әйтәсе түгел инде, я шакыйсың монда, я ягъни туктатырга нидер сәбәп кылырга, шулай бит, ләкин инде тавышламагыз дип, теге тавыш чыгарып түгел, тавыш чыгарып түгел. Һәм менә ул кешегә ди, һәр адымы саен, һәр адымы саен бер ел гыйбадәт кылган әҗер-савап булыр ди. Һәр адымы саен бер ел гыйбадәт кылган әҗер-савап булыр ди. Ягъни бер ел намаз укыган, бер ел ураза тоткан әҗер-савап булыр ди. Ягъни госел алды, госел алдырды һәм җомгага иртәрәк барды, иртәрәк барды, җәяү барды, адымы саен менә шуңа әйтелә инде, адымы саен. Мисал өчен, шәһәр җирендә яки инде менә Кукмарада ерак булса инде машина белән бармыйча булмый, шулай бит? Ну, машинаңны ерактарак калдырырга инде. Берәр километр калдырсаң, шулай бит? Мең адым киләсең, әй, мең ел ураза тоткан, мең ел намаз укыган әҗер-савап була. Мең ел намаз укыган, мең ел ураза тоткан әҗер-савап була, ягъни һәр адым саен, һәр адым саен. Һәм имамга якынрак утырды, ди, имамга якынрак утырды, һәм инде хөтбә хөтбәне игътибар белән тыңлады. Тавышламыйча, хөтбәне игътибар белән тыңлады. Шушы гамәлләрне кылучыга, әйе, менә шушындый әҗер-саваплар була дип пәйгамбәребез әйтте. Әйе. Шулай ук пәйгамбәребез галәйһиссәлам бер хәдисендә әйтә, кем ди мәчеткә белем алу өчен яки белем бирү өчен барды, хаҗ гамәле ди. Хаҗ кылган савап була ди. Кем мәчеткә белем алу өчен яки белем бирү өчен барды, шул кешегә ди хаҗ гамәле, хаҗ кылган әҗер-савап була ди. Менә монда да инде кемдер белем бирер өчен, ниндидер бер хәерле белем бирим дип килгән икән, кемдер хәерле бер белем алу дип килгән икән, шундый ниятләп, шулай бит, хаҗ кылган әҗер-савап була. Хаҗ кылган әҗер-савап була. Менә монда, мисал өчен, теге хаҗга дигәч кеше акча юк, шулай дип бәйләп куя, шулай бит. Ләкин менә монда белем алырга барырга инде мөмкинлек бар һәр кешегә, шулай бит. Һәм инде шуның белән, иншалла, инде хаҗ кылган савап була. Монда дөрес аңлагыз инде, җәмәгать, теге фарыз, мин Рифат хәзрәт сөйләде, белем алып кайттым, мин хаҗ кылмасам да ярый дигән фикер килмәсен, шулай бит? Бу инде өстәмә хаҗ савабы дип атала, шулай бит? Әйе, фарыз инде ул фарыз, шулай бит? Монысы өстәмә хаҗ савабы дип аңларга кирәк, аңларга кирәк. Әйе. Шулай ук Пәйгамбәребез галәйһиссәлам әйтә, кем фарыз намазын мәчеткә барып укыса ди, шулай ук хаҗ савабы ди. Кем фарыз намазын мәчеткә барып укыса, әй, шулай ук хаҗ савабы. Ягъни менә монда акча кирәк түгел, шулай бит? Акча кирәк түгел, әй, шушы көнгә биш хаҗ кыларга була. Шулай биш тапкыр мәчеткә барасың, әйе, биш көн, көн саен бишне кыласың, шулай бит? 365 көн булса инде, әйе, мең ярымнан, ягъни узып китә, шулай бит? Әйе. Ягъни менә монысын шулай ук пәйгамбәребез, ягъни менә әйтәсе килә, шул ук инде менә җомга турында тагын әйтәсе килә, кем ди җомгага иртәрәк килде, беренче килсә ди, ул ди дөяне корбан чалган савап ди пәйгамбәребез. Кем иртәрәк килә, дөяне корбан чалган савап ди. Кем ди икенче килсә, әйе, сыер чалган савап ди. Кем өченче килсә, сарык чалган кебек, Кем дүртенче килсә, инде йомырка чалган кебек, ди. Әйе, йомырка чалган кебек. Әйе. Ягъни менә монда да иртәрәк килеп, шушы савапка ирешергә була. Әй, шул ук инде менә хаҗ турында әйткәндә, тагы әйтәсе, тагы әйтәсе килә, хаҗ савабына ирешер өчен, шулай ук Пәйгамбәребез алейһиссәлам әйтә, Кем, ди, иртәнге намазга барса мәчеткә, ди, иртәнге намазга мәчеткә барса, ди, һәм намаз тәмамлагач, тәмамлангач, зекер, тәсбихта дога кылып утырса, ди. Әй, иртәнге намаз тәмамлагач, инде мисал өчен хәзер телефоннар да бар, шулай бит, телефонда кызык карап та утырырга була. Шулай бит, алар алай тизрәк тә узадыр вакыт. Шулай бит. Ләкин монда инде әйтелә, Зекер-тәсбих, Коръән укып, дога кылып, зекер-тәсбих әйтеп утырса. Һәм инде кояш чыккач, кояш бераз күтәрелгәч, ягъни ярты сәгатьтән соң чама белән шулай бит, ике рикәгать намаз укыса, ди, ике рикәгать намаз укыса, аңа, ди, хаҗ савабы һәм гомрә савабы, ди, тулысы белән, тулысы белән, тулысы белән, ди. Ягъни кем иртәнге намазга бара, әйе, намаздан соң сөйләшмиче, зекер, тәсбих, дога кылып утыра, әйе, кояш чыккач, чөнки инде кояш чыккан вакытта намаз, өстәмә намаз укырга инде ярамый, шулай бит? Әйе, шуңа күрә кояш чыгып, ярты сәгатьтән соң ике рикәгать намаз укый икән, әйе, аңа, ди, хаҗ кылган савап һәм инде гомрә кылган савап тулысы белән, тулысы белән, тулысы белән, ди. Менә моны да инде үтәргә мөмкин, җәмәгать. Мин үзем бигрәк тә инде хаҗ кыла алмаган вакытта, шул Зөлхиҗҗә аенда, шулай бит, шуны инде хаҗ, ягъни хаҗга бара алмаган вакытта шушыны үтәргә тырышам инде. Тырышам. Ягъни монысы мөмкин бит менә. Әй, мөмкинлек бар. Әй, шуңа күрә шушы, ягъни савап савапны арттыруга бер сәбәп була. Әйе. Шулай ук гомерне озайтуның бер юлы, азан әйтү. Азан әйтү. Ни өчен дигәндә, әйе, мәчеттә азан әйтү, һәм инде кешеләр мәчеткә киләләр, шулай бит, һәм инде, ягъни азан бит чакыру дигән сүз, шулай бит? Әй, чакыру дигән сүз, әйе, шулай бер кардәш сөйләгән иде. Менә ди, азан әйткәндә нишәргә? Утырып торыргамы, туктап торыргамы дип сорау бирәләр ди. Аның ди, азан әйткәндә Хәйя галәс салах, ашыгыгыз намазга дип чакыра икән бит ди. Монда бөтен эшне ташлыйсы да мәчеткә чабасы инде ди, нишисе инде монда ди. Әйе. Чакыру икән бит ди, теге аңлаган да азанның тәрҗемәсен, шулай бит, а то кайвакытта инде шулай әйтәләр бит, әнә азан җырлый башлады, кычкыра башлады, әйме, дөрес була инде, чакыра башлады дисәң, шулай бит, әзәнә чакырды, әзән чакыру, шулай бит, ягъни намазга чакыру, хәйя галәл фәлах, бәхеткә чакыру, шулай бит, әй, бәхеткә чакыру, шуңа күрә инде мин мәчеткә килгәч әйтәм инде азан әйткән кешегә, менә Син чакыргач килдек, димен. Әй, син чакыргач килдек, ягъни чакыру бит, шулай бит? Әй, син чакыргач килдек дип, ул да инде сөенә, шулай бит? Әйе. Ягъни азан әйтү дидек. Әй, менә шушы азан әйткәч, әйе, мәчеткә килгән һәрбер намаз укучының савабы шул азан әйтүчегә языла. Намаз укучының савабы шул азан әйтүчегә языла. Менә монда савапларын әйттек бит, шулай бит? Мисал өчен, фарыз намазга килгән кеше хаҗ савабы, шулай бит? Мисал өчен, азан әйтте, мисал өчен, 10 кеше килде, әй, 10 фарыз намазы тагы өстәлә савабы, 10 хаҗ савабы өстәлә, шулай бит? Мисал өчен, җомгага чакырса, җомгага чакырса, җомгада бит 50 кеше яки 100 кеше килә икән, шулай бит? Әйе, шул теге госел дә алып килсәләр әле, шулай бит? Шул изгелек, аларга булган изгелек азан әйтеп чакырган кешегә дә язылып бара. Язылып бара, шуңа күрә, әйе, мөәззин, азан әйтүченең савабы, әлбәттә, зур. Әлбәттә, зур. Шулай ук гомерне озайтуның ысуллары дигәндә, Үлгәч тә гомерне озайтып була. Ничек дигәндә, исән чакта, ягъни инде үлгәч тә изгелекләр язылып бара. Әйе, пәйгамбәребез галәйһиссәлам әйтә, кеше үлгәч, гамәл дәфтәрләре ябыла, ди. Кеше үлгәч, гамәл дәфтәрләре ябыла, өч төрле кешедән башка, ди. Өч төрле кешедән башка. Ягъни, әй, беренчесе, сәдакатул җәрия ди, сәдакатул җәрия, ягъни дәвамлы сәдака, дәвамлы изгелек. Дәвамлы сәдака, дәвамлы изгелек, ягъни кеше исән вакытында кешеләргә файдалы ниндидер нәрсә калдыра икән, әй, кешеләр шуннан кулланганда, әй, шул кешегә, әлбәттә, исән чагында савабы бара һәм инде хәтта үлгәч тә савабы барып торачак. Әй, мисал өчен, әй, бер җимеш агачы утырта икән, җимеш агачы утырта һәм инде шуның җимешләрен, әй, кешеләр ашыйлар икән, хәтта инде пәйгамбәребез әйтте, кешеләр, кошлар, хайваннар ашаса да, ди. Мисал өчен, миләшне, гадәттә инде кыш уртасында калганнарын кошлар орлыгын ашыйлар, шулай бит? Ягъни кошлар ашый. Шулай бит? Әйе, менә бер җимеш агачы утырта, әй, шуның җимешен ашаганда кешеләр, хәтта инде кошлар, хайваннар ашасалар да, шул кешегә әҗер-савабы барып тора. Әҗер-савабы барып тора. Яки мәчет төзетә икән, мәчет төзетә икән, яки мәчет төзелешенә үзеннән өлеш кертә. Үзеннән өлеш кертә икән, әй шушы савабы барып тора. Савабы барып та шул мәчеттә гыйбадәт кылганда, гыйлем алганда, намаз укыганда, әй һәрбер кешенең әҗер-савабы шул мәчет төзеткән яки инде шунда өлеше кергән кешегә барып тора. Ягъни, мисал өчен, кемдер бер миллион бирергә мөмкин, шулай бит? Менә андый вакытта, җәмәгать, мөһим инде катнашу. Әй, мөмкинлектән катнашу, бәлки инде 1000 сум бирә аласың, бәлки инде 100 сум бирә аласыңмы? Ни өчен дигәндә, теге 100 сум 1000 сумны узып та китәргә мөмкин. Ни өчен, бәлки 10 сум бирсәң, точно уза инде. Әй, мисал өчен, 1000 сум яки миллион сум биргән кеше биргәнен күрсәтәсе килә, газетка язуларын телиләр, теләргә мөмкин инде, шулай бит. Ә инде 10 сум биргән кеше берсе дә әйтмәс инде, мине газетка язсыннар дип, шулай бит. Әйе, аны инде һәм инде шул ихласлык аркасында бәлки инде ул савабы күбрәк тә булырга мөмкин. Әй, күбрәк тә булырга мөмкин. Әй, шушы ихлас бирү аркасында. Ә, ягъни мәчет төзүдә яки инде мәчетне ремонтлау, төзекләндерүдә өлеш кертә икән кеше, әй, шунда гыйбадәт кылганда, намаз укыганда, гыйлем алганда, мәчеттә ул кешегә әҗер савабы барып торачак, барып торачак. Яки бер чишмә казыта, яки бер чишмә төзекләндерә икән, шулай бит шуның суын эчкәндә, шуннан кулланганда, кулланганда шулай ук шул кешегә әҗер савабы барып тора, әҗер савабы барып тора. Һәм инде бүтән, мисал өчен, Коръән китабы калдыра, Коръән китабы калдыра икән, шулай бит, әйе, шушы Коръәнне укыганда, укыганда ул кешегә әҗер савабы барып торачак, барып торачак. Икенчесе гыйлем. Гыйлем шулай ук инде бер хәерле нәрсәгә өйрәтеп калдыра икән, бәлки инде лайфхак дип, мисал өчен, телефонда бар шулай бит, теге гади генә бер нәрсәне гади генә эшләү рәвешен күрсәтәләр шулай бит. Әйе, җиңел җиңел генә, әйе, ни җиңел генә эшләүне күрсәтәләр. Шулай бит, менә шуны кулланганда инде шушы өйрәтүче кешегә, өйрәтүче кешегә инде әҗер савабы барып тора. Әйе, ягъни мисал өчен, намаз укырга өйрәтәме бер кешене, әйе, Коръән укырга өйрәтәме? Шулай бит, әйе, шушы намаз укырга өйрәткән кешегә шушы намаз укыган кешенең әҗер савабы аңа да языла. Әйе, намаз укучыныкы да кимеми, кимеми һәм нәкъ шул ук әҗер савап, әй, шушы намаз укырга өйрәткән кешегә дә язылып тора. Яки Коръән укырга өйрәтә икән, әй, шулай ук инде Коръән укуның савабы, әй, укучыга да языла, шул ук савап өйрәткән кешегә дә язылып бара торган була. Яки янда, әй, менә шул бер итек башларга өйрәтәме, шулай бит, яки инде бер хәерле эшкә юнәлдерә икән, хәерле эшкә өйрәтә икән, бер киңәш бирә, мисал өчен. Яхшы киңәш бирә икән, әй, шушы киңәше өчен дә инде кешеләр кулланганда аңа әҗер савабы барып тора. Һәм өченчесе, изге бала калдырса, ди. Әй, изге бала калдырса, әй, ягъни шул бала әти-әнисенә дога кылса, әти-әнисенә әҗер савап итеп языла. Ягъни, ни өчен дигәндә, баланың дөньяга килүенә әти-әни сәбәпче, сәбәпче, шулай бит? Һәм инде аны кечкенәдән тәрбияләп үстерә, тәрбияләп үстерә һәм, әйе, шушы бала нинди генә изгелек эшләсә, шулай ук инде әти-әнисенә әҗер савабы языла. Әҗер савабы языла һәм, әйе, һәм дога кылса. Дога кылса, әти-әнисенә әҗер савап языла. Әй, бер кешенең җәннәттә дәрәҗәсен күтәрәләр. Җәннәттә дәрәҗәсен күтәрәләр. Ул кеше әйтә, минем, ди, моның кадәр изгелегем юк иде. Моның кадәр изгелегем юк иде. Ягъни һәрбер кеше инде үзенчә үзен чамалый. Үзен чамалый һәм инде шунда Аллаһ Тәгалә җавап биреп әйтә, син үлгәч, изге балаң калды. Ул синең өчен догалар кылды. Ул синең өчен догалар кылды, менә шул кылган догаларын сиңа изгелек итеп яздык, ди. Кылган догаларын сиңа изгелек итеп яздык, дип Аллаһ Тәгалә җавап бирә. Ягъни, әй, хәерле бала, әй, калдыру, хәерле бала калдыру, әлбәттә, әй, менә шушы ул кылган изгелекләр шушы үлгәч тә кешегә бара һәм инде ул исән кебек, шулай бит, исән кебек аның әҗер саваплары язылып бара, әҗер саваплары язылып бара. Әй, бик мөһим, җәмәгать, беренчедән, әй, шулай ук вафат булган әти-әниләребез булса, әй, әби-бабаларыбыз булса, алар өчен дога кылу. Икенче яктан, әй, балаларыбызны, оныкларыбызны безгә догачылар итеп инде тәрбияләп калдыру. Тәрбияләп калдыру. Әй, ни өчен дигәндә, менә үзем дә кечкенә чакта әби, иң беренче инде әби, әй, дин турында сөйләде, дин турында сөйләде, шулай ук инде Әлхәм, Кол һуалла, Кәүсәр сүрәләрен өйрәтте, өйрәтте. Һәм инде миңа ул үлгәндә 11 яшь, 11 яшь иде. Әйе, шулай сүрәләр өйрәтте һәм инде әйтә иде, кабер, кабердә караңгы була, кабердә караңгы була, шуңа күрә Коръән укырсың, миңа дога кылырсың дигәч, мин әйтә идем, әби, мин сиңа лампочка сузам. Ни өчен дигәндә, безнең бакча башында гына зират. Бакча башында гына зират. Әйе, мин сиңа өйдән инде лампочка сузам да, бала кеше бит инде, шулай бит. Лампочка чыбык сузып, инде лампочка яндырып куям, каберең инде караңгы булмас. Ә чынлап та инде мәдрәсәләрне укыгач, төш күрдем. Әй, төш күрдем. Чынлап та инде әбигә теге бер кечкенә бүлмә итеп күрәм инде кабердә. Шунда барганмын икән, үземчә инде кунакка, инде лампочка куйганмын икән, якты икән дип. Үземчә инде юрадым. Әй, менә шушы әйттек бит, Әлхәм, Кол һуалла, Кәүсәр сүрәләрен ул өйрәтте. Ул өйрәтте. Әйме, һәм инде беләбез, Фатиха сүрәсе намазда һәр рикагатьтә укыла. Фатиха сүрәсе намазда һәр рикагатьтә укыла. Шулай менә минем намазның һәрбер намазның савабы инде аңа да иншалла барып тора. Менә шул инде каберен инде яктырткандыр дип иншалла инде шулай булсын дип инде иншалла дип өметләнәбез. Өметләнәбез. Шуңа күрә менә кечкенә чакта аны хәтле аңламыйсың да инде, шулай бит, 10 яшьтә барыбер инде соңыннан ул сүзләр искә төшә, искә төшә, үскән саен барыбер, һәм инде шуңа күрә балаларга, бигрәк тә инде олы кешеләр, оныкларга шулай ук, шулай бит, шушы хәерле, хәерле дин белеме өйрәтергә һәм инде сүрәләр өйрәтергә һәм безгә үлгәч тә әҗер савабы баруга инде сәбәп була торган була торган булсын өчен шушы сәбәпләрне кылырга Алла Тәгалә насыйп итсен. Алла Тәгалә насыйп итсен. Әй, белем, ягъни менә монда әйттек, җәмәгать, гомерне озайту ысуллары дидек. Менә боларны гомерне озайту өчен менә шушыларны белү кирәк, шулай бит? Инде белер өчен өйрәнү кирәк. Әй, ягъни белем кирәк. Әй, белем кирәк. Әй, шушы саваплы гамәлләрне ничек, ягъни бер яктан гади генә гамәлләр белән зур савапка ирешергә мөмкинлек була. Әй, белеме булса кешенең. Белеме булса, әй, менә шуның өчен әлбәттә инде белем кирәк. Әй, шуңа күрә көз көз вакыты хәзер башлана, ягъни сентябрьдән, гадәттә инде октябрьләрдә шулай бит, менә мәдрәсәдә, Алла бирса, 18-е, 18-е оештыру җыелышы була. Әй, шунда, әй, әлбәттә, кемнәр укымаган булса, үзебез дә килеп укысак хәерле була. Кемнәр инде укучылар бар монда, шулай бит, укучыларга инде укуларны дәвам итәргә насыйп итсен. Әй, тамамлаган кешеләр бар. Әйе, һәм бүтән кешеләрне дә әй чакырырга, чакырырга шулай бит, танышларны, якыннарны, әй, мәдрәсәгә менә дустым анда, әй, күршем, әй, мәдрәсәдә укулар башлана, менә хәерле, шунда барып укысаң дисәң, син сәбәпче буласың. Менә әйттек бит, әби миңа ничек сәбәпче булды, савабы бара, шуның кебек, әй, син шушы изгелеккә, белем алырга, намаз укырга, Коръән укырга, бәлки бер җөмлә белән генә әйтерсең. Шулай бит, синең сәбәбең аркасында, әй, шул белем ала икән, өйрәнә икән, һәм инде намаз укый, Коръән укый икән, сиңа да әҗер савабы барып тора. Әҗер савабы барып тора торган була, шуңа күрә, әйе, шулай ук инде авылларда, мәчетләрдә шулай бит, әйе, укулар, укулар башлана, әй, анда кемнәр авылдан булса, шулай ук авылда мәчетләрдә файдалы гыйлемнәр алырга Алла Тәгалә насыйп итсен һәм гыйлемнәргә алуга сәбәпче булырга, шулай бит, әй, Алла Тәгалә насыйп итсен. Шулай ук белем алуның савабы турында хәдистә килә, берәү гыйлем алырга дип, гыйлем алырга дип юлга чыкса ди, гыйлем алырга дип юлга чыкса, һәр адымы саен ди, һәр адымы саен бер ел гыйбадәт кылган савап, ди. Һәр адымы саен. Ягъни, әй, менә шушы гыйлем алырга дип чыга икән, һәр адымы саен бер ел намаз укыган, бер ел ураза тоткан әҗер-савап була. Бер ел намаз укыган, бер ел ураза тоткан. Шулай ук дәвамында һәрбер хәреф өйрәнгән саен, ди, һәрбер хәреф өйрәнгән саен, әй, шулай ук бер ел гыйбадәт кылган әҗер-савап була. Бер ел гыйбадәт кылган әҗер-савап була, әй, һәрбер хәреф өйрәнгән саен. Ягъни инде гыйлемнең өстенлеген күрсәтә, әй, гыйлем алып, әй, кеше, әйе, шушы савапларга ирешә, җәннәткә ирешә. Алай гына түгел, җәмәгать, шулай ук бу дөньяда да бәхетле була. Бу дөньяда да бәхетле була. Ни өчен дигәндә, гадәттә инде кеше намаз укырга дигәч, дин кушканча яшәргә дигәч, пенсиягә чыккач дисе килә инде, шулай бит? Әй, пенсиягә чыккач дисе килә, ләкин пенсиягә чыккач инде үзенең мәшәкатьләре була, бер әбидән сорагач, әй, намаз укып буламы дигәч, әй, укыйм ди, тырышам ди, ну ди, сериал да карыйсы бар. Сериал да карыйсы бар. Шуңа күрә ди, рекламаны көтеп утырам ди, шуңа күрә ди. Әй, сериал карыйм ди, рекламаны көтеп утырам. Реклама башлануга ди, йөгереп кенә ди, тәһарәт алып киләм ди. Аннары ди, икенче рекламаны көтәм ди. Әйе, әле реклама бетә, намаз укырга бит җитешә алмый. Икенче рекламаны көтәм ди. Икенче рекламаны башлангач, инде намаз укып алам ди. Әй, менә шуңа күрә теге пенсиягә чыккач та үзенең мәшәкатьләре була, шулай бит? Мәшәкатьләре була. Әй, ул пенсиягә чыккач намаз укырмын дигәндә, кеше бит ничектер шулайрак күз аллый. Шулай бит? Теге менә дин кушканча яшәсәң авырлык кебек. Теге бишенче тәгәрмәч кебек дип әйтикме инде, әйме? Хәзер тормышка авырлык килә кебек. Ләкин инде җәмәгать менә үзем теге 18 яшьтән шулай бит, хәзер инде 27 ел стаж бар, шулай бит, 20 ел, 7 ел стаж, инде дин кушканча яшәргә тырышам, шулай бит. Мин инде менә тәҗрибәдән әйтәсе килә, менә динне өйрәнгәч, чынлыкта инде ул кайвакытта теге машинада яки каядыр сөйләшеп барасың, шулай дип әйтеп куям. Пенсиягә чыккач, дин кушканча яшәрмен дию, инде ул хәзер инде үз фикерем белән инде җазаланып яшим дә, әйме, пенсиягә чыккач, аннары дин кушканча дөрес фикер белән бәхетле яшәрмен. Әйе. Бу киресенчә теге авырлык түгел, шулай бит? Киресенчә инде пенсиягә чыккач дию бәхетле тормышны чигереп тору кебек. Кичектерү, кичектереп тору кебек. Шулай менә сез дә килешәсездер, җәмәгать. Әйе, дин инде ул, әлбәттә, әлбәттә, комачауламый, киресенчә, шул ук инде гади генә кеше аракыдан тыела икән, шулай бит? Күпме, күпме акча исраф булмый, күпме гаилә таркалулар, күпме аварияләр, күпме Күпме, әйе, күпме проблем, күпме начарлыктан имин була менә. Гади генә аракы, әйе. Шулай ук наркотикны алсак та шулай бит, әйе. Шулай ук инде отыш уеннарыннан тыела кеше, шулай бит? Әйе, отыш уеннарында инде сезнең дә танышларыгыз бардыр, шулай бит? Күпме акчаларын югалтып, теге тормышлары җимерелгән кешеләр бар. Җимерелгән кешеләр бар. Әй, менә шулай килеп чыга бит инде. Аракы эчеп, монда мәшәкатьләнеп, җазаланып яшим дә инде. Әйе, аннары инде пенсиягә чыккач, инде бәхетле яшәрмен дигән бер мәгънә килеп чыгадыр. Мәгънә килеп чыгадыр. Һәм инде шулай ук намаз белән генә түгел, менә гакыйдә ул бит дөньяга караш, җәмәгать. Дөньяга караш, ягъни мөселман кеше дөньяга карашы теге ахирәтне дә искә тотып яши. Әй, шул ук инде менә гади генә кебек пәйгамбәребезнең әйткән сүзләре Гаҗәб ли әмри муслим куллу хайр ди. Ягъни мөселманның хәленә гаҗәпләнәм ди. Мөселманның хәленә гаҗәпләнәм, ул һәрвакыт хәерлектә. Ул һәрвакыт хәерлектә, һәрвакыт яхшылыкта. Әйе. Һәм әгәр ди, әгәр аңа бер нигъмәт килсә, аңа бер нигъмәт килсә, әй, ул Аллаһ Тәгаләгә шөкер итә. Әйе, рәхәт булганда, уңай булганда, әйе, нигъмәткә ирешә икән, әлхәмдүлилләһ ди, Аллаһка шөкер ди, әйе, Аллаһка рәхмәтен белдерә. Һәм шушы әлхәмдүлилләһ, Аллаһка шөкер дип әйткәне өчен, Аллаһка рәхмәт белдергәне өчен аңа ди әҗер-савап языла. Әҗер-савап языла. Әйе. Әгәр ул аңа ди берәр авырлык килсә, бәла-каза, кайгы килсә, ул ди сабыр итә ди. Әйе. Әгәр аңа берәр авырлык килсә, бәла-каза килсә, ул сабыр итә. Әлбәттә инде бу дөнья, җәмәгать, җәннәт йорты түгел, шулай бит? Әйе, һәрбер кешегә, әйе, авырлыгы да килә, кайгысы да килә. Әйе, бу инде сынау йорты. Әй, сынау дөньясы. Сынау дөньясы һәм инде шушы вакытта ди, ул ди сабыр итә. Әй, сабыр итә һәм сабыр иткәне өчен аңа ди әҗер-савап языла. Әй, сабыр иткәне өчен аңа әҗер-савап языла. Ягъни мөселман кеше һәрвакыт отышта. Әй, бер вакытта да оттырмый. Ягъни рәхәт булганда, уңай булганда Аллаһка рәхмәтле була, шөкер итә, әлхәмдүлилләһ ди һәм савап була, отышта була. Әгәр авырлык килә икән, бәла-каза килә икән, сабыр итә, сабыр иткән өчен савап була, шулай отышта була. Әйе, пәйгамбәребез шулай ук икенче хәдистә әйтә, әйе, иманлы кешегә ди, нинди генә авырлык килсә ди, нинди генә авырлык килсә ди, хәле китсә, әйе, авырып китсә, хәтта ди, кечкенә генә бер чәнечке кадалса да ди, аның гөнаһлары кичерелүгә сәбәп була ди. Әйе. Авырып китәме, хәле китәме, әйе, кечкенә генә бер, яки бәрелде, мисал өчен, шулай бит, бәрелеп, авыртып куйды, шушы да, ди, сәбәп була, ди, аның гөнаһлары, гөнаһлары кичерелүгә. Гөнаһлары, хаталары кичерелүгә сәбәп була. Әй, шулай ук менә, кем, ди, хәләл хезмәт өчен арып йокларга ятса, ди, хәләл хезмәт, ягъни гаиләсен туйдырыр өчен арып, теге банк басып кайтып арып түгел инде, шулай бит? Әйе. Хәләл юлда, шулай бит? Хәләл юлда гаиләсен, үзен туйдырыр өчен дип хәләл хезмәттә була икән, арып йокларга ята икән, Аллаһ Тәгалә аның гөнаһларын кичерә, ди. Әйе. Ягъни җәй көне инде армыйча яткан көн дә булмыйдыр, шулай бит, җәмәгать? Әйе. Җәй көне инде армыйча яткан көн дә булмыйдыр. Әй, менә бу да инде Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте һәм инде мөселман кеше һәрвакыт отышта, һәрвакыт, һәрвакыт инде савапта була, савапта була. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә һәр барчабызга файдалы гыйлемнәр алырга насыйп итсен, файдалы гыйлемнәр алырга насыйп итсен, шуларны кулланып яшәп, әйе, гомеребез бәрәкәтле булып, әйе, шушы саваплы гамәлләр кылырга һәм инде шушы кылган изгелекләребезнең файдаларын шушы дөньяда күрергә насыйп итсен һәм, әлбәттә, әй, шуның файдаларын җәннәттә күреп, әйе, җәннәттә дә югары дәрәҗәләрдә булырга һәм инде җәннәтләрдә дә күрешергә Аллаһ Тәгалә һәр барчабызга насыйп итсен. Субханак Аллаһумма бихамдик, нәшһәдү ән ла илаһа илля әнтә, нәстәгъфирука вә нәтүбү иләйк. Амин.